Белем көне. Мәктәп бусагасын беренче тапкыр атлап керүчеләр өчендә, укуларын тамамлау алдында торганнарга да дулкынландыргыч вакыйга. Беренче кыңгырау бәйрәме Карабаш урта мәктәбендә һәр елдагыча зур тантана төсе алды. Кояш нурларының җылысы һәм яктысы Гуя белем йортына ашыккан балаларны һәм аларның әти-әниләрен, укытучыларны белем үрләренә озата барды. Мәктәп укыту өчен бөтен уңай шартлар тудырылган. Мәктәп янында зауык белән бизәлеп, үзенә чакырып тора. Бирегә җәй буена бер-берсен сагынышкан укучылар, укытучылар, мәртәбәле кунаклар, ата-аналар җыелган. Бәйрәм тантанасын ачып, яңа мәктәп директоры Зөһрә Әхмәтова тәбрикләү сүзләрен җиткерде. Мәктәпнең уңышлары турында сөйләде. Укучыларның, укытучыларның тырышлыгы белән узган уку елында егы результатлары район кимәлендә иң югары, иң беренче урында тора. Шулай ук укучылар төрле олимпиадаларда, конкурсларда актив катнашканнар, уңышларга өлгәшкәннәр. Молодцы. Бу елда да белем, уңышлар һәм якты истәлекләр алып килсен. Быелгы уку елында Карабаш мәктәбендә 126 бала укыячак, шуның 15-е беренче класска килә. Укучыларның шатлыгын уртаклашырга авылдашлары, муниципаль район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин килеп, яңа уку елында һәр башчасына уңышлар теләде. Мәгариф өлкәсендәге яңалыклар белән уртаклашты. Безнең үзгәрешләр күп мәктәптә. Безнең яңа директорлар, яңа укытучылар да, балалар саны да Аллага шөкер арткан. Гомумән алганда, бүген районда 3722 бала 1 сентябрьгә беренче мәртәбә быелгысы елны уку елын башларга килә. Шуның 376 бала беренче класста килә. Әйтеп үттек, безнең Карабашта 15 бала килә дип әйтеп, тоже бик Аллага шөкер әйбәт показатель, иштирәктә 11 бала дип әйтеп әйттек. Шуңа өмет бар. Мәктәп эшләй дигән сүздә. Бәйрәмдә шулай ук Карабаш авыл советы авыл биләмәсе вәкиле Гүзәл Захидуллина, беренче сыйныф укытучысы Дилә Хуҗаәхмәтова, ветеран укытучылар исеменнән Гания Авзалова, ата-аналар исеменнән Алия Мәгъдәнова чыгыш ясап, балаларны яңа уку юлы башлану уңайыннан ихлас котлады. Ә инде мәктәп укучыларының, беренчеләрнең шигырьләре, җырлары, биюләре, чәчәк гөлләмәләре бәйрәм кәефен тагын да күтәрде. Hürmetli birinci класс укучылары, sizni укырга кирүгез белән котлыйм. Таза булыгыз, акыллы булыгыз, гел бишкә укыгыз. Бу мәктәптә сез дус, тату, матур яшәүнең сиренә төшенерсез. Бик тырышып укысагыз, уңышка ирешерсез. Безнең мәктәптә иркен бүлмәләр якты. Шундай матур мәктәптә укырга кирәк яхшы. Әтием дә, әнием дә бу көнне бик көттеләр. Балалардай дуңкаланып, мине озата килделәр. Гел елмаер безгә кояш, баш тыгып тәрәзәдән китәрбез белән мине таныш түгел эзләде. Иң дулкынландыргыч минутлар җитте. Сүзне җиз кыңгырау алды. Аны чыгарылыш сыйныф укучысы Рубин Хабиев һәм беренче сыйныф укучысы Виолетта Ямилова чыңлатып, дәрескә чакырды.